Аның тукталышын узып китеп булмый. Шигърият яратучылардан, кешеләрдән яшерәсе сере дә юк. Ә үткәзләреннән язлар көнләшерлек. Шундый серле, үзенчәлекле шәхес, Дуслык Дружба Дуслык район газетасы баш мөхәррире Сәкинә Хәйруллина бу көннәрдә үзенең гомер бәйрәмен, туган көнен билгеләп үтә. Беркайчан максат куеп яшәмәдем. Мин бик сирәк ниндидер максатны менә үзеннән-үзе туа торган нәрсә ул. Мин андый чабыш аты түгел, менә шушы финишка шул сәгатьтә барып җитим диеп. Һәр көн үзенең максатын куя торды. Мин беркайчан да үзем өч китап чыгарырмын дип уйламадым. Менә Ходайның рәхмәте белән менә ул сәгать үзе килеп иреште. Мин беркайчан да баш редактор булам дип хыялланмадым. Мин үземне һәрвакыт уңышлы, ышанычлы тыл икенче кеше, зам редакторы, редактор урынбасары, мөхәррир урынбасары дип саный идем. Сәгате сукты, менә шушында килергә туры килде. Һәм күрәсен, минем эчке тоемлавым, тормыш үзе шушыны шулай миңа үзе әзерләгәндер. Мин аңа ниндидер э, аерым бер көч куйдым дип уйламыйм. Болар бөтенесе көндәлек хезмәт белән, көндәлек тырышлык белән, көндәлек эзләнү белән, иҗат белән килгән нәрсәләр. Сәкинә ханым белән аралашканда сүз күбрәк шигърияткә күчә. Аның каләменнән төшкән һәр шигъри тәлгәш, гаҗәеп тирән фәлсәфәле уйланулардан, тирән кичерешләрдән, шагыйрәнең күңел халәтеннән тора. Журналист булдың икән, һәрвакытта да журналистиканың кануннары иҗади күңелгә, шигърият күңеленә барып бетми. Чөнки газета ул иҗат, ләкин аның үз кануннары бар. Анда күңелең ятмаганны да язырга туры килә. Анда ниндидер калыплашу бара. Менә кеше 34 ел журналистикада эшли икән, газетача уйлый да башлый хәтта. Мин һәрвакыт шигырьләремне шушы газетадан кергән канунлашкан җөмләләрдән сакларга тырышам. Алар теләсәң теләмәсәң дә килеп чыгалар. Аннан соң газета, газета бит ул сәясәт тә. Газетаның таләпләре, газетаның стиле үзенә башка нәрсә. Ә, ничектер менә шушына яраклаштырып, берсен берсе басмасын дип, ә, газета таләп иткәнгә шигърияткә ятышлы күңел килеп кереп, кирәкне юкка чыгармасын дип, шигырь язганда газета э, кануны, газета стиле килеп кереп, шигъриятне ниндидер бер э, бизәкләреннән арындырмасын диеп яшәп яткан чак. Әгәр көннәрдән бер көнне тормышында тирән борылыш ясалмаса, авыл мәктәбендә укытучы булып балаларга белем бирүен дәвам иткән булса, Сәкинә Нурулла кызын нинди язмыш көткән булыр икән? Танылган, укучыларының яраткан укытучысы булыр иде дисезме? Ул чагында да, тумышта Аллаһы Тәгалә биргән талантына, шигъри дөньяга тугры калыр иде дә, шигърият яратучыларны үзенең иҗат җимешләре белән сөендерер иде. Шигырь язу өчен һөнәрнең нинди булуы мәҗбүри түгел. Менә безнең әдәби түгәрәккә йөрүче әдәби Нурлы як түгәрәге әгъзаларында төзүче дә бар. Шәфкать туташы да бар. Мөнәвәрә апа колхозчы иде. Укытучылар да бар. Аларның мин нинди һөнәр ияләре булуына бер дә карамыйм. Алар яза, алар иҗат итә, алар сүзнең тәмен белә. Үз юллары белән, үз белдекләре белән генә килеп керсәләр дә, аны күңелләре белән шуны тоемлап эшлиләр, язалар. Э, менә шунысы мөһим аның. Ә э, мин укытучы булганда, мин мәктәптә укыганда ук яза идем. Укытучы булып 7 ел эшләдем, яратып эшләдем. Монда килгәч, бу эшне тагын да күбрәк яраттым. Мин киләм, мин зав клуб булсам да яратып эшләр идем аны. Библиотекарь, китапханәче булсам да яратып эшләр идем. Эшне ярату ул нинди хезмәттә булуыңнан тормый. Кешенең үзенең күңеленнән тора шулай ук. Сәкинә ханым Казан дәүләт университетын читтән торып тәмамлый. 34 ел журналистик хезмәте Дуслык, Дружба, Туслах район газетасы белән бәйле. Саллы язмалары белән бергә йөрәгенең түрендә йөрткән тойгылары, уй-хисләре, тирән кичерешләре өч китабының битләрендә урын алган. Язганыңны укучы, Әни диеп өзелеп торучы улың, киленең, яныңда ныклы терәгең һәм иң мөхиме, нәсел дәвамы оныгың булу, гомер көзләренә кереп барганда шуннан да зур бәхет булуы мөмкинме соң? Әйе, гомер тукталышларыгыз бәрәкәтле, беркемнән дә яшерәсе серегез юк сезнең. Ә иң мөхиме, көзләрегездән язлар көнләшерлек, Сәкинә ханым. Мин һәрберсенә котлау язаммы, шигырь язаммы, бәхет телим. Бәхетле булыгыз дибез бер-беребезгә. Бәхет төшенчәсе һәркемнең үзендә, һәркем үзенчә аңлый. Минем шушы бәхет тирәсендә яшимдер дип әйтергә зур хәзинәләрем бар, шөкер. Минем тормышым түгәрәк, Аллага шөкер. Балаларым исән-сау. Минем эшем бар. Минем яраткан коллективым бар. Минем иҗатым бар. Минем бик тугры дусларым бар. Утызар ел, утыз бишәр ел дуслашкан. Минем үземне бүгенге көнемә җиткергән һәм оялмыйча борылып карый торган үткәнем бар. Һәм минем әле кечкенә генә булса да, менә шуны эшләрмен, менә шуны эшләрмен дип уйлап куйган планнарым бар. Ә иң мөһиме, субханалла, Ходай күз сенмәсен, күз тидермәсен. Минем, Аллага шөкер, үз яшемә була, әйбәт кенә исәнлегем бар. Бусы бөтеннән дә зур, зур хәзинәдер дип уйлыйм. Бар да кирәк бу кешегә. Кайгысы да, шатлыгы да, кемнәрнеңдер киң күңеле, кемнәрнеңдер ваклыгы да. Кайчак хәтта кирәк була берәүләрнең көнчелеге, икенченең кечелеге ачып бирә кешелеген. Сабырлык та кирәк була, кайчак дулап тәртә вату, елап алу, үпкә саклау, ә аннары төшү кайтып. Кайчагында акыл кирәк, атлаганча адымыңны. Хисләр кирәк һәм дусларның тутыруы табыныңны. Дошман кирәк шул дусларның кадерләрен белер өчен. Саулык кирәк, гайрәт кирәк, утка-суга керер өчен. Сөю кирәк, яраткан эш, иман, нәсел, туган оя, йодрык кадәр бер йөрәккә бар да кирәк, бар да сыя. Шул хисләрнең өермәсе, тормыш дигән гаҗәп галәм, сөеп туймас яры кебек, мәңге гашыйк аңа адәм.